Сәләтсез хезмәт мизгел балкышы. Ныкышмалы хезмәт белән максатыңа бару таш эретә. Әйтергә кирәк, барган юлыңда кайбер вакыт икеләнүләр була. Үз-үзеңә шанышың кими һәм сине көчсезләндерә. Көчең шунда була, бер кем күтәргәндә дә түгел, үзең күтәрелгәндә, үзең атлаганда. Сәлам телеканалы дулкыннарына киләнгәнсез, якынрак килегез. Без сезнең өчен эшлибез. Түбәндә әйтелеп киткән сүзләрем юкка гына яңгырамады, дуслар. Максатына кыю адымнар белән үз-үзенә ышанып атлаучы юк. Ат казанмаганда фәрештә дә түгел, ләкин халык күзе алдында артык танык билгеле танылган, яраткан җырчыбыз Илсия Бәдретдинова. Хәерле көн, Илсия. Сәлам юлладым. Мин шундый озак көттем бу мизгелләрне. Бу теге вакыттагы очрашулардан соң шундый бер матур булып күңел түрендә калган акыллы кеше белән сөйләшәсе килде күптәннән. Башкортстан тамашачысы. Тәнкыйть тә күтәрә, мактау да күтәрә. Шулай бит, дуслар. Синең өчен нинди ул Башкортстан тамашачысы? Бик ихлас. Менә хәзерге сүзләрегезне ассызыклап әйтәм, монда чын булырга кирәк. Монда ниндидер теге конфетләнү дә кабул итмиләр, ялагайлану да кабул итмиләр, чөнки шундый теге төпле милләт дип әйтимме соң, алар менә ничек бар, чын булырга кирәк. Алар яратсалар, чын күңелдән яраталар. Яратмасалар, арттан сөйләп бирмиләр, күзеңә бәрәләр дә әйтәләр. Менә шушылай дип. Шул вакытта бик кунакчыл, ой, мин монда Башкортстаннан алып кайткан бүләкләр. Автобус бу якларда гастрольләрдә йөргәндә, каз, тавык, бавырсак иеп бик кунакчыл халык. Инде ярсып, шашып, матур иттереп, дәрәҗәле үрләр яуладым дип, шундый хезмәт салып, тир түгеп, уңышларга ирешеп кенә балкыганда, кызганычка каршы һәммә безгә дә кагылган кебек эстрадага килеп кагылды. Пандемия чоры һәм сиңа да авырлыклары белән, кыенлыклары белән кагылмый калмады. Ничек узылды менә бу аралык? Бик авыр кагылды. Чөнки минем группам һәм 10-дән артык кеше, күпләр, һәрберсенең гаиләсе. Һәрберебезгә ничектер тормыш алып барырга кирәк. Кагылды. Ләкин шул вакытта ничектер өйрәтте дә, үзенә күрә, мин хәзер зарланмыйм. Мин хәзер ерак юлларга да зарланмыйм. Күпме билет сатылса да, яра шушылай гына дип, явып кына куймасыннар, Зифапа. Һәм монда якыннар арасыннан да мәңгелеккә китүчеләр дә булды. Дуслар арасында чирләүчеләр, бик авыр кагылган гаиләләр булды, якыннарыбыз арасында. Аллам сакласын, сау-сәламәт булыйк та, эш булып торсын. Зарланмыйбыз. Гәрчә инде без белсәк тә, кайсы яклардан икәнен, Татарстан гына түгел, район авылларыңны да беләбез, Инстаграмда да бик актив күзәтәбез безнең Башкортстан халкы. Илсия Бәдретдинованы барыбер дә балачаклар, әти, әни белән үскән вакытларың, җырларыңда чагылыш таба килә, сөйләмнәреңдә һәр вакытта яктырта киләсең, һәм инде алар белән бер рәттән аларга карата җылы сүзләреңне, авылың хакында бер фикер итеп, балачак хакында, һәм әлбәттә син бик зур гына югалту да кичереп өлгердең, бер туганыңны, апаңны. Менә шул хакта тыңлап китәсе килә. Без барыбыз да авыл балалары. Һәм минем күпләр аңлардыр дип уйлыйм. Без әз генә бүтән төрле тәрбия алган, без әби белән үскәннәр, без эш эшләп үскән балалар, һәм безнең тормышка караш та бүтән төрле. Шул ук вакытта яңадан Зифапа, еллар узган саен, әллә акыл килә шунда, әллә нәрсә, әллә картлык килә, әллә акыл килә, әкрен генә бөтенләй бүтән төрле карый башлыйсың хәзер тормышка. Туган якка да мәхәббәт бөтенләй башкача. Теге олалар әйткәнгә кушылып кына түгел, мин яратам үземнең туган авылны дип түгел, ә менә чын күңелдән сагынып, хөрмәт итеп. Әти-әниләргә дә караш бүтән төрле, яшь барган саен. Туганнарга да караш бүтән төрле. Бүген мәсәлән менә без тапшыру төшергән көнне, минем инде хәзер бердән-бер калган апамның туган көне. Әле теге апай сау-сәламәт бул, бәхетле бул, яме бүләк миннән, җизнә яратып торсын, шуның эше генә сүзләр әйтеләдер иде. Хәзер менә быел без 3 көз бит инде беребез, Алла апабыз китеп барды. Хәзер
уртанчы апайга шуның хәтле бүтән төрле караш. Ул бик күп тапкырга якынайды. Ул минем бердән бер калган туганым. Минем әти юк, әни юк. Әни дә китте, әти дә китте, Илфак та китте, инде олы апай да китте. Бик зур югалтулар һәм гомер буена нишләп шулай бара. Көмеш шишмә шылтырыйдыр шакма таш асыларында бер йотым су җитәр иде сагынган чакларымда бер йотым су җитәр иде сагынган чакларымда. Илфаклы һәм илфаксыз еллар. Ул киткән генә вакыт бер төрле халат булгандыр. Әле хәзер бер никадәр вакыт аралыгы үтте. Бергә булган ара ераклаша бара. Синдән инде кичерешләр. Менә былай дип аңлатырым Зиф апа. 13 ел буена ир белән яшәгәндә, ул нинди бер канат астында яшәү, бөтенләй башка төрле. Туясың үзеңне. Аннан соң Илфак үлгәннән соң, монда бит инде бик күп ябырылды, тәнкидләүчеләр булды, гаепләүчеләр булды. Бик авыр бер чор булды. Ничектер менә шушы гайбәтләрдән үстен булып, беркемне тыңламыйча балаң хакына, үзеңнең хакына ничектер яшәргә кирәк дигән әйбер һәм бөтен дөньяга матур итеп басып, менә юк мин барыбер эшлим, юк мин барыбер аякка басам дип кемгәдер нәрсәдер дәлилләү булды кебек сизәм мин менә үземдә. Мин барыбер булдырам моны дип яшәгән чор булды берничә ел буена. Инде хәзер шактый еллар узып бара әкрен генә, хәзер мин беркемгә дә бер нәрсә дә исбат итәргә җыенмыйм. Мин дәлилләмим дә нәрсәдер теге юк менә мин рәхәт, мин үземнекен эшләп йөрим шулай. Әкрен генә. Теге ниндидер гайбәтләргә дә керешәсе килми, кемнедер гаепләүләр, нәрсәдер сөйләүләр, анда кемгәдер нәрсәдер шул исбат итүләр кирәкми. Миңа шуның кадәрле рәхәт. Менә минем үземнең өем бар, минем улым бар, минем эшем бар, минем икенче гаиләм, төркемем бар, минем туганнарым бар, һәм миңа рәхәт шуның белән. Соравымның төпкелендә бер фикер ята иде. Асын ләктереп ала алмадың, ләкин мин аны бирми кала алмыйм. Мин шәхсән Илфак хакында синең уйларың үзгәрмәдеме? Бәлки ул елларда бер-берегезнең кадерен белеп бетмәгәнсез дә, хисләрдә булмый калмаган, син ул гитараларда уйнап, мин яшь кенә киемәс кушылып җырлаган чакларымны дип бик матур итеп сөйләгән, хисле чакларыңны хәтерләйм, сагынулар бармы? Илфак белән булган вакытлар хәтергә төшерүләр бармы? Әллә син бөтенләй ул якны алып куйдың? Кешесез, гайбәтсез, үзең генә белгән Илфаклы ил турында. Беренчедән, онытырлык та түгел, минем өемдә 2 метрлы Илфакның яшь чагы яши. Ул минем улым. Ул кыяфәте белән дә нәк әтисе. Ул холкы белән дә нәк әтисе. Кайыр чакта менә йөрәгем жу итеп китә. Мин әйтәм, булсаң да булырсың икән. Ул менә шулай диванда утыра, мәсәлән, анда компьютерда утыра. Трико белән генә өйдә име. Менә мин узып китәм дә, әллә ничек бөтен тормыш күз алдыннан үтә. Бөтен аркалары, селкенүләре, чәченең юнәлеше, үсүенә кадәр, аның борылып караулары, аның нәрсәдер әйтеп куюлары. Онытып була торган түгел. Минем өемдә Илфак яши бүгенге көндә дә. Рухы шатланып ятсын. Бик яхшы эшләдектер бу мизгелләрдә аны искә алып. Дәвамдан калдырганым юк, Зиф апа. Бер вакытта да ниндидер теге Инстаграмнарда, интернет шелтәрләрдә минем аны күрсәтеп йөргәнем юк. Мин гомумән бик күп әйберне күрсәтмим. Күрмәссең башка бер кайшанда, күзләремнән яшьләр тамганын. Галәм читләренә билет алдым, мине яратып китеп барамын. Мине яратып китеп барамын.
2 метрлы мужик турында тагын да сорамай мөмкин түгел. Безнең күз алдында үсте бит инде карап торабыз без аны Инстаграмнарда да. Ай, җилле матур чибәр егет үсә, кем булырга хыяллана икән ул. Моң бармы? Продюсерга укырга кирде, Зифапа. Бу тиге көрәк тотып эшли торган кеше түгел инде. Иҗат кешесе бит инде. Аның атасы иҗат кешесе, анасы ул ничек нормаль кеше булсын инде. Иҗат кешесе. Син генә шулай дип әйтәләр. Мен ассызыклап әйтә алам хәтта. 100% тулы булган кеше иҗат кешесе була алмый. Чөнки без бит бүтән төрле уйлыйбыз. Малай кирде продюсерга укырга. Кинопродюсер булам ди инде. Аллага тапшырган. Шул вакытта менә хәзерге вакытта правага укып йөри. Шул вакытта ул минем спортсмен әле. Әле күптән түгел чемпион булдык. Бу минем тагын бер горурлыгым. Мин әни буларак тәрбияне ничек бирәм Зифапа? Мин бер вакытта да улым менә булай эшләргә кирәк дип әйткәнем юк бер вакытта да. Менә миңа ничек яхшы булган булыр иде килен ролендә, шундый ир белән хатын ролендә. Менә шундый тәрбия бирәм мин улыма, шулай булсын. Син әйбәт килен булып өлгерәлдеңме? Без кайнанай белән бик яхшы мөгәлләмәдә. Бик яхшы. Башкаларның киленнәрен тиге идән юырга көтеп торган булсалар, хәзер кайтырда эшләр бу дип, минем кайнанам бәлеш салып мунча ягып идәннәрен юып көтеп тора иде. Начар ули күрмәсен тагын килен минем турыда дип, кайту белән. Бәлешне салдым кызым дип. Шулай без икәүләшеп утырып Илфакны сүгәдерик, икәү бергә чыгып китә идек, веш бүтән әйберне шәйнәп битереп, мунча верандасында утырып, себеркеләр бәйләп, Илфакны сүгеп, бик рәхәт яшәдек. Рәхәт кешесең син. Син яшәгәндә генә түгел, сөйләгәндә дә рәхәт кешесең. Сөйләшеп утырулары да рәхәт, чөнки сораулар күп, шундый эштә янганнан алып килгәннән алып шатлыклы балкышларга кадәр тукталасы килә. Аңлыйсыңдыр, Илсия. Инде мөһимрәк җирләрдә минем инде бу сорауны бирмәй булмый, шул кадәрлек җаваплылык бит ул. Бөтен группаны тоту дип әйтергә кирәк, төркемне. Төркемдә әни буласың. Әни ролендә булу кирәк инде. Әлеге дә баягына шул носкеңны теге ир балаларга кая куйганнан алып күлмәгең якасы һәм башкалары иҗатны әйтмичә дә ничек кабул ителә төркемгә егетләр, кызлар, нинди принципларда җыелалар, нинди аларга ниләр таләпләр куела һәм Илсия буларак төркемне ничек тотасың? Менә Зифапа былай дип уйлыйм. Теге нык талантлы кешеләрнең, менә әйтәбез бит әле, ул иҗат кешесе әз генә башкарак була дип. Була кайбер вакытта нык талантлы кеше холык начар. Менә ул килеп утыра синең белән. Нык талантлы кешенең кайсының холыкы әйбәт икән соң менә. Сирәк кенә булгалый. Менә ул килеп утыра синең белән сөйләшүгә, ул сине тыңламый әле ул. Ул үзенең таләпләрен куя. Мин тигеләй әйтәм, хәзер мин булай әйтәм, әйе талант, сүздә юк. Андый кеше белән группада эшләп булмый. Менә командада эшләп булмый андый кеше белән. Һәрберсе тоемлау ничек сизеп кабул итәсең? Мин талантлы дип үз ягына кайра башласа, менә бу команда булмаячак, гаилә булмаячак. Шуның өчен группага алган кешеләрнең эчки яктагы талантларын тоемлап, шул вакытта әле бозылмаган, холыклары әйбәт, бозылмаган. Ап килеп, үземә ничек кирәк шулай тәрбия бирәм. Менә бысын чыгарабыз хәзер, бысын әз генә тыеп торабыз, яме дип. Артык нык сикрәсең, артык нык елмаясың. Йокыга киттең бит инде, сикрә инде дип. Кемгә ничек кирәк? Шулай иттерә. Еш алышыналармы? Юк, еш алышынмыйлар. Сергей Викторович, минем гитаристым минем белән 20 ел. 20 ел миндә. Минем баянистым минем белән 10 ел. Кайберләре 6 ел, 8 ел, менә шулай. Поток юк. Теге килделәр, киттеләр, ел сайын андый әйбер юк. Мин бик рәхмәтлемен. Менә килдек еллар буена күзәтеп Илсияны. Бик күп кенә җырчылар капыл гына балкып төшебрәк калдылар. Бу пандемия вакытында бөтенләй сүрелгәннәр булды, күңелләре, фанатлары сынганнар булды. Бу инде көчсезлек белән көчлелектән генә тормаган сәбәпләр булгандыр. Бер әйбердә, бер иҗатта да, бер тәңгәлдә тукталышта булмаган кебек тоелды. Гәрчә инде үзең генә белгән әйберләр дә бардыр җанда, йөрәктә. Менә инде хәзер иң мөһим тукталышта буласым килә, шул кадәрле танылу, билгеле булу, популярлык. Үзең таныйсыңмы үзеңне, син шулай шундый кеше икәнеңне син беләсеңме беренчедән, икенчедән менә нинди кеше бүген Илсия Бәдретдинова була ала? Ничек син? Менә Аллага шөкер,
үземне Илсия Бәдретдинова иттереп хис итмәгәнгә күрә генә эшлим дә. Сифапа. Бик куркыныч чиру. Ул күп кенә коллегаларда бик каты сизелә. Уже теге тамашачыларга да былай иттереп кенә карау, коллегаларга да былай иттереп кенә карау. Ул бер вакыт кына. Эй, беркем дә мәңгелеккә килмәгән. Сәхнә тормышы бигрәк тә ул. Ул бүген бар, иртәгә юк. Менә шушыны аңлап эш итәргә кирәк. Бетеп төшкәндә авыр булмасын. Менә үнте менеп була. Тотынып торуы бик авыр, бетеп төшкәндә 10 тапкыр авыррак. Менә халык арасындагы танылу публичность дибез рус телендә. Ул сорауны мин еллар үткәч яңадан сиңа бирәсем килә. Бу сиңа комачаулаймы, авырмы, рәхәтме? Рәхәтне тоюы бер хәл, ләкин бик авыр да ул. Авыр хезмәт ул тамашачы алдында танылган. Теге бу турыда менә монда хәзер без сезнең белән сөйләшергә тиеш. Әйе бар да әйбәт, без шушының өчен эшләдек, безне таныйлар, бу бик рәхәт. Әйе, бусы бер яктан. Но сез үзегез дан тоткан Зифа Нагаева каршысында минем монда алда утырасы килми, әйе барда алда гөл дип. Аның икенче ягы да бар әле. Кайбер вакытта шундый шүп кенә нәрсә аркасында да шундый зур тавышларга китә шушы Instagram шелтәрләрендә. Мәсәлән, нигә син менә фотографироваться итәргә чыкмадың? Чыгам мин. Чыгам, ләкин залда утырган 1000 кеше белән дә фотографироваться итеп бетү мөмкин түгел. Быел мәсәлән Сабан туйлар вакытында шундый хәлләр булды. Без 3 районда Сабан туй эшлибез. Безнең менә вакыт куелган. 1 сәгать монда эшлибез, сәгать ярым икенче районга китәбез, монда 1 сәгать эшлибез, шулай куелган. Әле алай да күлмәкләр алыштырганда, мәсәлән, чыгасың, фотографироваться итәсең, сөйләшеп торасың, бар да нормально. Менә соңыннан чыкмаганга күрә бик пычрак сүзләр язган кешеләр дә бар. Сез үзегезне кем дип уйладыгыз? Без менә фотографироваться итәргә килгән идек. Төрле хәлләр була, Сифапа. Аның барысы да андый түгел. Танылган сайын рәхәтме, кыйнракмы? Менә синең элекке елларда бәлки өйрәнә генә башладың. Хәзер инде яңаша. Шулай ук ике яктан, бер яктан минем концертларым күп, минем залларым тулы, минем эшем гөрләп бара, Аллаһка мең шөкер. Тамашачыларым артканнан арта. Ул бит әле бүгенге заманда Зифапа улим да, шуның кадәрле күп сайлау мөмкинчелеге име? Кешеләр менә синең концертыңа билет сатып алып килеп утырсыннар әле. Мин бик еш үземә бу сорауны бирәм. Әйтәм, кем соң син? Илсия, шуның кадәрле 80 яшьлек әбиләр менеп, куллары калтырап, бавырсаклар пешереп, балакаем, хәзер үлсәм дә жәл түгел инде дип әйтерлек, йөрәгем жу итеп китә. Кем булдың соң син шуның хәтлек дип? Ruvaylarda ol tirekler gülü tirekler mağlana Tireklerinin budağından yaprak tügül yaş damar Suğa karasam da yok, suğa karasam da yok Suğa karam suğa karam ırım yılasam da yok Suğa karasam da, suğa karasam da Лениногорскидан кайтып келгәндә ник елап кайттың? Кайсы көнне булды икән? Белмим, Instagramда әле генә яздым. Әйе, кайттым. Мин за рулем кайттым. Әйдә, Instagramга керәбез. Әйдәгез керәбез. 300 километр. Мин бик хатын кыз. Мин айга бер тапкыр елап алырга тиеш. Мин әгәр дә айга бермени? Айга бер. Айга бер теге глобаль нык акырып елап алырга тиеш. Былай теге хәтта акырыпмы? Былай ишеп кына сөйлисең, син әкреңдә тыныч кына табигатың. Сәхнәдәге Илсия кайбер вакыт бөтенләй гамәлдә сөйләшкәндәге Илсияны кабатламый. Шулай диләр. Гамәләшкәндә. Ләкин син кычкырып җылый аласың. Кычкырып җылый аламын, прям. Кайсы җиргә басып иттереп җылый. Менә мин ваннага барам, су агызам. Син кайда йөрисең? Нәк шулай, Зифапа. Сөлгене тешләп, күршеләр ишетмәсеннәр дип. Күрмәсен кеше. Шуның кадәрле жәл үзем. Шундый бәләкәй утрам, елыйм, мин әйтәм. Кеше күрмәсә ярар иде инде минем мондый хәлдә дип уйлап елыйм. Кайттым да берәймә яттым да. Кич яттым инде диванда, нәрсәдер шунда. Instagramда ятамдыр инде. Кичке сәгать 9-лар, малай юынып чыкты, матур киемнәрен киде, одеколоннарын сипкән, иш төбенә барып басты да, әни мин ди бүген кайтмыйм ди, ишекне ди бикләп китимме ди, или бикләп каласыңмы ди. Бүтән берәй-бер дә ишетмим, мәйтәм син кайтмыйсың. Бүтән беренче тапкыр мәйтәм син кунырга кайтмыйсыңмы?
Юк, әйтмим ди, без бүген ди үй снимать иттек ди Казан шетендә, шунда ди дуслар белән бәйрәм итәбез ди. Мәйтәм, әнигә миннән сорамыйсың син. Әни миңа 18 яшь. Нәрсәсен сорыймсың инде? Әни нормально, ха, барам да кунып кайтам. Без дуслар белән, кызлар белән. Менә кызлар да бармы? Кызлар да бар, әни, малайлар да бар ди. Минем күз алдым, менә бүтән тормышым шәлпәрәмә килеп, мин бит инде әллә нәрсә, мин бит әни кеше әле. Аңлатып булмый торган хис, беренчедән бу синең малайың үсте дигән сүз, җибәрергә кирәк. Икенчедән ялгызлык, мин бер үзем калдым, малай китте кулдан. Бу кунып йөри башлады хәзер. Олыгаю, миңа 40 яшь. Уф, Аллам. Миңа 18. Юк, Зифапаны. Хәзер әйтәм бер генә сүз бүлмим. Минем яшькә җиткәндә әйтмим, барыбер бөтен Башкортстан белә. Шунда мине исеңә төшерәсең дә олыгайдым дип сөйләшеп утырсың әле үзең белә. Тагын очрашырбыз әле шул вакытта. Кешедән озак аралашасыңмы? Менә или һәм ничек дип әйтим, тиз туясыңмы син аралашудан? Яки 24 сәгать син үзеңне кешеләргә биреп әкрен генә Күп сөйли торган һәм фикерсез кешеләрдән тиз туям. Зифапа. Миндән бу нәрсә сөйләгән үзең аңлыйм икән бу кеше дип тиге. Аннан соң яратмыйм, менә нәрсә әйтсәң дә баш селкеп утыра торган кешеләрне. Син үзеңнең фикереңне әйтәсең, ие. Нимә әйтәм, син дә шулай уйлыйсың, ие. Ну, алай булырга мөмкин түгел. 100% синең белән бөтен нәрсәгә дә килешеп утыра торган кеше, бу я ялагай дигән сүз бу, я фикерсез, башсыз дигән сүз, я дивана дигән сүз. Кешенең үзенең фикере булырга тиеш бит инде. Мондый кешеләр белән дә аралаша алмыйм мин. шулай да Минем белән пәрә-пәрә килеп үзенекен бу кешеләр белән аралашуга бару ялгызлыктан качу гына түгел. Синең табигатың, син яратасың кешеләрне. Ләкин ул ялгызлыкны алыштыра торганы түгел бит кешеләр белән аралашу. Әйе. Ансы Менә бөтен хәзер сорау бирәм. Ник яныңда һаман кеше юк? 40 яшьлек балалы хатын кызны ала торган, әле бигрәк тә җырчы кеше. Кайтып керми торган. Кемгә кирәк? Кайчандыр кайтып керәсең бит инде. Мин Син бит бер вакыт әйттең, улым укырга кергәнче түзегез инде дип. Әйе. Аны бөтенесе сөйләп. Мин өйдә ятуны теләгән кеше, ул бит инде мине дә асрарга тиеш дигән сүз, име? Мине дә тәэмин итә белергә тиеш дигән сүз. Бусы бер яктан. Ну юк. Зифапа, бәлки мин инде аннан соң теге әни күзлеге белән дә карыйм. Минем балама ничек булыр икән дип карыйм. Теге Бала китеп бара бит. Мин фәрештә түгел. Мин нормальный хатын-кыз. Минем янда шуа торган иратлар бик күп, мин яшермим. Ник санлау юкмы? Ничектер кайбер кеше бит ялгызлыктан качар өчен ничектер тартыла, үзе тартыла, кайбер кеше үзе ничектер бирә ишара ясый ниндидер. Аралаша торган кеше, ул бер мәсьәлә. Гаилә корып яши торган, гел синең кырыеңда тәүлек буена тора торган кеше, ул икенче мәсьәлә. Син икегә аерылып куя аласыңмы? Менә монысы яраткан, мөмкин син гашык булып аралашып кына торырга, гашык. Мәсәлән, гашык булырга сиңа беркем дә камышларга тиеш түгел. Ләкин гаилә кыра торган кеше. Әлбәттә миңа 40 бит инде, әз генә. Юк, алар ике кеше була аламы? Синең уйда. Мәхәббәт бер нәрсә, тормыш икенче нәрсә. Мин аңламыйм. Менә мәхәббәтнең үтеп китә торган гадәте бар аның. Мәхәббәтнең үтеп китмәс, элек тиз генә кызлар эләктереп калып кияүгә чыгалар. Син нәрсә эшләп йөрисең соң? Но миңа 18 түгел. Менә шул Синең яшьтә дә шулай әйтәләр. Юк, менә тиле чагыңда кияүгә биреп калсаң, аннан соң теге булай пси генә әйттереп теге нәрсә әйтсәләр дә, әйе моторым гына әйттереп. Хәзер песи бит бер уяна, аның яше җитә дә, ул биленә кулын куя. Уянса да хуҗасыннан куркып яши ул вакытта да. Ашарга бирмәсе бу тагын дип. Безнең тапшыруны 3-4 серия ясарга кирәк. Кырын дәшмәйм әле дип. Менә син хәзер арыслан белән яшәп кара. Песи бер нәрсә. Ул песи менә шушлай теге тормышны үтә бер мәлне арысланга әйләнә дә, монда бит бүтән мәсьәлә. Яки син әллә таләпләрне куясыңмы? Бер ни таләпләрем дә юк. Мин үземне үзем ашатам. Минем өем бар, минем машинам бар, акча эшлим мин. Әйдә болай сөйләшәбез. Мәхәббәт белән гаилә кыра торган кеше бер уртаклыктамы? Мин кайсына сорау бирергә тиешмен хәзер? Синең өчен икесе бер генә кеше булса гына тормыш буламы? Әйе, икесе дә бер кешегә туры килә. Шушы икесе нык яраттың, гашык булдың, ул да сиңа нык гашык, һәм сез гаилә корып, шуны нинди бу идеал кеше булып чыкса, ул нинди кеше? Менә егетләр тыңласын әле.
Тыңлагыз әле, егетләр. Бу Илсия Бәдретдиновага кем кирәк икән? Ул әйтә, ул кеше алдына чыгып, мин фәрештә түгел, тыңлагыз. Менә кем кирәк сиңа? Идеал. Синең өчен идеал ир-ат. Миннән көчле кеше кирәк. Ә син ник уйлыйсың, ир-атны без уйлыйбыз гелдә. Ай, ир-ат булып туган, ул көчле булырга. Ә ник алар гел көчле булырга тиеш? Ә бәлки син, ә нигә син шундый уйда үзеңне бирмисең уйларга халыкка? Көчле Илсия янында бер көчсез ирне бәхетле яса. Юк, гафу итегез, Зифа апа, юк, бусы юк. Булмыймы алай? Юк. Хәзер минем концерттан эшләп кайтканымны көтеп утырсын, яме кыймак пешереп. Тукта әле көтеп утыра торган кеше синең янга бөтенләй теге бармы инде кыймак пешерә торган. Мәсәлән, барыбер яратып, син көчлерәк буласың килмим яраттан. Юк, минем буйсынасым килә. Миңа кайтып, менә булай иттереп аңлата торган кеше кирәк. Менә хәзер Бу китап. Менә хәзер син мине тыңлыйсың, яме дип. Менә хәзер мин решать итәм бөтен әйберне. Аңладыңмы дип? Әйтә торган кеше кирәк. Һәм син шул кешегә буйсынып яши торган Илсия. Дип таныйсың үзеңне. Дип уйлыйм мин әйе. Юк. Ничек инде мин 13 ел буена ир белән торган кеше бит. Ул бит элекке замандагы Илсия. Синең тәҗрибә зур. Син бик күп гаиләләрне таркалуын да күп күрәсең, бергәләшүләрен дә күп. Зифа апа, әле монда теге аягын тибеп җәлә миңа кияүгә дигән кеше дә юк бит әле монда. Без шул хәтле кирип киттек, әйтәсендә бер яхшы кияү килеп бастымыны безгә. Әйе, мин дә шуны әйтәм. Хәзер ушын китеп, Илфактан соң берәрсенә гашык булдыңмы? Башыңны югалтып. Юк. Бәйнишләп йөрисең. Кемгә җырлыйсың син мәхәббәт җырлары? Юк, гашык булмадым. Кая карыйсың син, залда беркем дә юкмы? Гомумән син баягына нигә залда алар бар, алар кырыйларында хатыннар утыра, алар без икенче планетадан дидең, бездә монда тумагансыңдыр син бу гасырда, туарсыңдыр якты башка дөньяда, минең кебек ялгыз булырсың, син кеше тулы якты дөньяда дип шигырь сөйләп йөрде тагы. Зифа апа. Менә бу теге 18 яшьлек Илсия Бәдретдинова бу. Теге пси. Син менә мәхәббәт турында сөйли башлагач, син минем актрисага әйләндең. Юк. Син үзеңнән яшерәсең мәзрәк серләреңне миңа сөйләгәндә әле. Конечно, сез Зифа Нагаева. Әле бер дә яраткан кеше юк. Менә әле дә әйт әле күзгә. Ничек яшисең? Юк, син ничек яшисең хисләрсез, мәхәббәтсез, ничек җырлыйсың? Син ничек иҗат итәсең? Туган каем, гашыйк бул. Кирәк бит. Ник эшләргә кирәк? Әник китапларда язалар, мәхәббәт эшкә дәрт бирә, илһам бирә яшәргә. Бесин, белмим, китап сатасылары бардыр. 51 яшьтә нәрсә дияр икән инде бу мәхәббәт турында. Ягында Зифа апа, юк. Син шул хәтле дилбегәдәсең, шул хәтле үзеңнең хисләреңне миңа калса, син ышандырып беркемгә тапшырырга әле әзер түгелсең. Әгәр дә син хәтта Аллаһ Тәгаләгә хисләреңне җибәргән булсаң, бир миңа Аллам. Бер әйбәт кеше Марат Шәйбәков мунчада теләп кайтты, диде, яхшы хатын бир миңа Ходаем дигәч, әйбәт хатын бирде миңа диде. Менә гади әйтем, бәхетле яшик. Бәлки Аллаһ Тәгаләкәем нәк менә күргәнгә күрә мине саклап тотадыр да. Ой, кирәкми кызым, яшәле, нормаль итеп яшәле дип. Сине уйлап яна, ник белмисең һаман, күңелләрең синең кемнәрдә? Сине уйлап яна, ник белмисең һаман, күңелләрең синең кемнәрдә? Күңелләрең синең кемнәрдә? Күңелләрең синең кемнәрдә? Мәхәббәт турында җырлаганда кемнәр турында җырлыйсың син? Үземне яратам да җырлыйм әле менә. Зифа апа, юк инде, мин бит Шандырып бул артист. Ат казанмаган, ләкин артист. Шаяр укытыш дөреслекләр юлында булдык, әмма ләкин син шул кадәрлек кыю итеп исемдәр бирәсең афишаларыңа. Ат казанмаган, фәрештә түгел, менә соңгысы ни өчен? бик күбәйделәр бит. Эксперименталь алымнар белән шундай. Акыл өйрәтүчеләр бик күбәйде. Син тигеле яшәргә тиеш, син былай яшәргә тиеш. Син кешегә андый сүз әйткәнче үзең фәрештә булырга тиеш дигән уй минем башта. Минем тирәдә шундый күп ул фәрештәләр, әүлияләр. Бөтенесе яхшы, бөтен Instagram яхшы. Бер мин начар утырып калдым да, мәйтәм, яра по факту булсын инде. Менә Синең бу страховка афиша. Мин бу ничек бар шулай? Атказанмаган программасы. Ничек бар шулай? Мин атказанмаган. Вирусыңны сатыйм, күңелемә тигәнгә күрә куйдым мин. Сатыйм инде вирусыгызны дип. Быел фәрештә түгел. Менә мин шулай уйлыйм. Мин фәрештә түгел. Үчә аласың, ничек үчә аласың син кешедән?
Гайбәтчеләрдән сөйләдек. Ой, юк, Гомумән Зифа үчең апа. булса ни эшлисең? Менә үчең нык берәүгә кыска гына әйтеп җавап көтәсең. Яхшылык эшлим. Шул кешегә. Әйе. Күпме Инстаграмдагы Саймат дигән яхшылык эшләгән бар. Мин аларга бик матур иттереп язып торам. Чәй эчәргә чакырам, килми. Бик каты тетә инде ул мине. Бик каты мин аның директорга язганнарын чыгарып бетерә алмыйм. Минем тирәдәге кешеләр аны Илсия сойлап куйган кеше диләр. Күбесе миңа да Махсус. шулай дип әйтәләр. Ә мин әйтәм, юк. Бүген килеп бер көн шундый уянды, Илсия кулыннан килә, бөтен нәрсә кулыннан килә Илсиянең. Тормыштан ниләр үзгәртер иде? Һәм эстрадада, шәхсән эстрадада, беренче чиратта тормышта, көнкүрешеңдә ниләр үзгәртер идең? Нәрсә эшләр идең беренче чиратта? Син менә шул кадәрле булгавыр заманда яшибез. Татар, башкорт эстрадасы турында сөйлибез инде без. Мин бүген әйтәсе килә, әгәр дә без телебезне, милләтебезне сакларга телибез икән, без бүген яшьләр белән эшләргә тиешбез. Менә безнең киләчәк. Без менә шушы үзебезнең теге акыл сатып, без менә былай итергә, яшьләрне былай итергә тиеш ал дип акыл өйрәтеп утырганда, алар урыс эстрадасын тыңлыйлар, алар Европаны тыңлыйлар, алар бөтенләй татар башкорт эстрадасыннан читләшәләр. Һәм бу безнең иң зур югалту. Мин моны инде хәзер берничә тапкыр кычкырып карадым, ачыгыз күзегезне дип. Булды. Кайын фонтан туган авыл булды. Бирегез яшьләргә продукт үзебезнең телебездә. Булсын башкорт телендә, булсын татар телендә. Ләкин рэп булсын, рок булсын, алар нинди юнәлештә ишетәселәре килә, шундый әйбер тыңларга тиешләр. Бары тик телне генә сакларга кирәк. Шаулы юрман, җилләр искәнедә, сагындыра бала чагым искә төшкәнедә. Сагындыра әниемнең тирәнешле балышлары, әллә шуны киеп үскәнегә. Сагындыра әниемнең тирәнешле балышлары, әллә шуны киеп үскәнегә. Кыска сорауларга күчәбез, кыска, тиз генә җаваплар, чөнки шул кадәрле вакыт кадерле һәм шул кадәрле синең белән очрашу вакыты миңа кадерле, синнән алып бетмәле түгел, матур фикерләрне яңратып бетерәсе килә. Өендә кем җыештыра икән дисәләр? Айга бер тапкыр чакыртам махсус кешеләр, чөнки теге тәрәзәләрне, түбәләрне полностью генеральный ясап чыгарга чакыртам, минем үзем чакырта торган бер кызы белән, әнисе йөриләр җыештырып. Былай үзем җыештырам. Инде машинада йөридиләр. Мерседес. Әле менә мисал өчен әйткәндә шул заманда туганмын. Әле мин шул вакытта шунда булганмын. Син үзең өчен ниндидер әлләрне куйганың бармы? Әле шунда, мәсәлән, Әлдә улымны тапканмын. Шундый зур таянычым. Шуның өчен яшим, Зифа апа. Әлдә шушы юлны сайлаганмын. Бик кыендыр ул яратмаган эшеңә чыгып китү, әйме? Әлдә әйләнеп кайтыр өем бар. Әлдә туганнарым бар. Менә шушы акылым бар, Аллаһка шөкер. Менә шушы тәнемдә, менә шушы акылым белән бик рәхәт миңа хәзер яшәүләре. Чынлап та. Үткәннәр белән яшәүчеләрне аңламыйм бөтенләй. Биткән бит инде. Менә нәрсә генә эшләсәң дә берәй бер үзгәртеп булмый. Үткән. Булды. әлләрдән генә тора. Синең Иртәгә нәрсә булачагын мин белмим. Менә булай дип уйлыйм, Зифа апа. Миңа менә кайбер вакытта әйтәләр, син нигә өстенә күлмәк аласың, мәсәлән. Син бик нигә зауык белән киенеш. син нигә менә ресторанга кереп акча бик күп бит инде ул. Иң кайтып та ашы ялган булыр иң, мәсәлән. Ничек инде син булай иттең? Нигә син мондый машина алдың? Нигә? Зифа апа. Минем менә шатнап торган, шуның кадәрле тормышны ярата торган апам. Мин бизәнгәнче, апай бизәнеп ишек төбендә баса иде, иркәм, барабыз берәр кая дип. Менә нык тормышка ябышкан, рәхәтләнеп, елмаеп яши торган аппак тешле апам ярата торган. Кисәк кенә кулымда, минем кулымда үлде апай. Соңгы сүзләре булды, иркәм, күтәр мине, минем басасым килә дип. Менә шулай итеп күтәреп алдым да, апай кулымда үлде. Шундый зур планнары калды. Үйләре, машиналары, балаларын урнаштырып бетереп. Нигә яшәде бу кеше?
Ни өчен дип, нигә җыйды ул мөлкәтне, нәрсә өчен дип яшәде бу хатын, егылды да үлде минем кулымда. Менә шул көнне тормышка бөтенләй карашым үзгәрде. Минем бүген киенәсем килә. Мин иртәгә нәрсә булачагын белмим бит. Минем бүген ашыйсым килә. Минем бүген бүтән эшемне туктатып, улымны алып, прәкъбатлы ресторанга кирип утырасым килә. Минем бүген кирәк миңа бүтән әйбердә. Миңа теге аннан соң булыр әле, аннан соң кияүгә дә чыгырсың, аннан соң яратырсың, тигеләй әйтерсең, менә былай әйтерсең. Миңа бүген кирәк. Хәзер кирәк. Минем көтәр вакытым калмады бүтән. Кадерлесе идем кадерлемнең бәхетемнән. Язмыш көнләште ялгызлыктан. Жаным өшегәндә җылы итеп. Миңа эндәштең мин җылыга. Шундый мохтаҗ идем, арган иде. Йөрәк сагыштан күкрәгеңә. Башым куйдым ялгыш, мин генәме. Шулай ялгышкан мин җылыга. Шундый мохтаҗ идем, арган иде. Йөрәк сагыштан күкрәгеңә. Башым куйдым ялгыш, мин генәме. Шулай ялгышкан. Иң мөһим сорауны биреп сынга калдырдым һәм мисал итеп күрсәтеп, шунда сине шул кадәрле син тапшыру барышында көчле хатын-кыз икәнеңне тагын бер тапкыр минем алда исбат итәсең, ләкин мин шундый сорау бирәм. Ни елата Илсияне? Мәсәлән, Мин зивапа бик нык йомшардым. Мин хәзер бик күп әйбергә елыйм. Пси баласы күреп тә елыйм мин. Кино караганда да елыйм мин. Нәрсәдер теге искә төшереп тә елап алам шунда. Нишкәрдем мин. Бик каты нишкәрдем. Күрсәтмәскә дә тырышам кебек инде шунда. Теге театр уйнап та арып китәсең, кисәк-кисәк. иң зур хыялың китеп барган юлыңдагы, тапшыру башында әйткәнчә кыю адымларың белән тынмый атлаган юлдагы иң зур максат һәм иң зур хыял. Балалары белән üzülüp яраткан хатыны белән улым минем янга кунакка килер дип хыялланам. Мин инде ул вакытта артист булып концертлар белән йөрмәм, жимнасткалар бәйләрмен дип хыялланам. Гап-гади. Кыймаклар пешерермен дип хыялланам. Кайтырлар улым дастой кеше булып капка төбенә килеп туктар, кирип мин бәләкәй генә әнисен әни рәхмәт сиңа дип кучаклар дип. Һәм иң зур хыялым дөнья йөзендәге бер генә кеше дә килеп, син малаеңа дөрес тәрбия бирмәгәнсең, начар кеше бу дип әйтмәсә ярар дип хыялланам. Илсияне үзе хакындагы иң матур хыялы ишетәселәре килә. Телевизор караучыларыбызның агырда. Мине җырчы булган өчен түгел, гап-гади хатын-кыз булган өчен бүтән кимчелекләре белән кабул итә торган кеше булырдыр дип уйлыйм янымда. Кызганыч тапшыру ахырына якынлашты. Әйе, хөрмәтле телевизор караучылар, сәләтле булып туу ярты бәхет. Аны үстерү һәм халыкка җиткерү тулы бәхеттер дип уйлыйм мин. Илсия, синең читтән күзәтеп иҗат бәхетләреңә сукланып. Киләчәктә яшәр елларыңа үземнең җәйге ачы шиллә көннәрдә быелгы эсселек аптыраткан күңел зарлы сары чакта әрнеп үзелеп язган шигъри юлларым, җыр юллары белән мөрәҗәгать итәсем килә саубуллашып сиңа. Яңгыр юк түтәлмә, яңгыр юк йөрәгемә, яңгырлар юк. Юк яңгырлар дөньяга кирәгемә. Соңлаган яңгырлар нигә вакытында яумагач?
Нигә өзеләсең йөрәк, үзең шуны аңлагач. Уңышларың соңламый килде. Хәтта иртә килеп сөендерде сине, әле күтәрелеп кенә барасың. Бәхетләрең дә, шәхси бәхетләрең дә соңламый килсен. Әйтәсем килә бу шигъри юллардагыча, күңел гөлләреңә, дөньяга кирәгеңә, кирәк чакта гына түгел, һәр даим сайын җылы яңгырлар килеп, яусын да китсен иде. Амин. Алдагы күрешүләргә кадәр, әгәр дә безнең тапшырулар белән кызыксынасыз икән, YouTube каналында әледән-әле Зифа Нагаева битенә кирип карый алу мөмкинчелекләре бар. Шулай ук сездән мөрәҗәгатьләр көтеп калабыз. Арагыздан лаеклы геройларны күрсәтергә дә безнең мөмкинчелекләребез бар. Котлаулар, яңгырату да, килгән кунактан да теләкләр ишеттерү әлегә алдагы көннәрдә каралган. Хушыгыз, күрешкәнгә.